الحمد لله الحمد لله الحمد لله الذي هدانا للإيمان والإسلام وجعلنا من أمة محمد عليه الصلاة والسلام وفضل الجمعة على سائر الأيام أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمد عبده ورسوله إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما خصوصا منهم على أبي بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان ذي النورين وعلي المرتضى الأئمة رضوان الله تعالى عليهم أجمعين أما بعد أيها الناس أوصيكم بتقوى الله عز وجل ونفسي أولا بتقوى الله الحمد لله رب العالمين Alemlerning Rabbisi terbiyesi var Allah Subhanahu ve Hak Teala barchasına barcha maqtovlari bo'lsa edi. Haqiqatda Alloh Subhanahu va Hak Taolo bizlarni yerdan yaratdi ham yerga qaytaracak. Ona ibodat qilamiz, ona ulug'laymiz. Andan barcha bo'lgan keraklarimizni ham hojatlarimizni so'raymiz. Ham endi shahodat keltirib aytamiz, ashhadu an la ilaha illalloh. Allohdan boshqa iloh yo'q. Allohdan boshqa iloh yo'q illa magar Alloh subhanahu va taolo bizlarni o'zining Qur'oni bilan musharraf qiluvchi ham endi o'zining payg'ambari Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallam o'sha islomga keltiruvchi, yaxshilikqa undavchi, yomonlikdan tiyuvchi bir ham mangulik deydi. Va ashhadu anna Muhammad abduhu va rasuluh. Muhammad alayhissalom haqiqatda Allohning quli, bandalarining eng ko'rkami, eng qadrli, eng ulug'i. Ham endi o'zina topshirilgan ishni yer yuzidan yer yuzidan endi o'zina topshirgan ishni o'tab bitirmishi yer yuzidan ketmovchi. Ham endi eng muhimi Alloh subhanahu va haq taoloning so'zi bo'lgan Qur'oni Karimni ham o'zining sunnatidan bizlarga meros ham amanat etib qoldiruvchi payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamga bizning yuraklarimiz to'rimizdan chiqqan salovat shariflar bo'lsa edi. Endi aziz qarindoshlarım, sizlarni islomning ko'rkam salomi bilan salomlayman. Ay Alloh taolaning salomi, rahmati va barakati barchalarimizga bo'lsa edi. Endi bugun alhamdulillah biz mana shu Allohning qo'shqonin, Allohning farzini o'tibdik, endi o'tibdik shu Allohning yurtuna, masjidina yig'ildik. Bugun juma kuni alhamdulillah Alloh subhanahu va taolo jumalarimizni muboraklardan qilsa edi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم من عمل صالحا فلنفسه ومن أساء فعليها ثم إلى ربكم ترجعون. Alloh subhanahu va taolo aytadi, kim xayrli ishlay, xayrli ish, kim xayrlarni ishlay o'zi uchun, kim yomonni ishlay o'zi uchun, kim yomonni qila o'zi uchun. Oxiridan barig'izda Robbingiz huzuriga qaytasiz. Narsagina ishlasangizda dey Alloh taolo o'zingiz uchun. Yoki nidir bir ezgulik ishlabda, nidir bir yomonlik ishlabda Alloh taolo bir nida foyda da keltira olmaymiz. Alloh taolo bir nida zarar da keltira olmaydi. Narsa ishlasangizda Alloh taolo aytadi o'zingiz uchun. Xayrli ishlading ekan o'zing uchun. Yomonini ishlading ekan o'zing uchun. Ammo bilingizki Alloh taolo kesatib barig'izda so'ngidan Robbingiz huzuriga qaytashasiz. Ham endi mana shu dunyolikda qilgan xayrli ham yomon ishlarimiz bilan Alloh taolo aytadi, sizga hukm bo'lajak. Shulay bizga Alloh subhanahu va taolo eslarimizga tushiradi. Hamda shulay ikkinchi bir oyat karimada da Alloh taolo shulay aytadi, kim xayrlisini ishlay o'zi uchun, kim yomonlik ishlay shulay o'zi uchun. Ammo dey Robbingiz dey adil hukm yurituvchi. Shu insofda shulay deydi. Ammo Alloh taolo dey shu qilgan amallaringiz bilan hisob kunida adil hukm etishadi. Yaxshilikqa yaxshilik, yomonlikqa yomonlik bilan. Har birisida o'zimizning ustimizda yo'li ko'rsatilgan Alloh subhanahu va taoloning Qur'oni qo'limizda, payg'ambarimizning sunnati qalblarimizda alhamdulillah robbil alamin yo'l ko'rsatilgan. Endi shu Allohning qo'shqandan o'tib, deganlarni tiyilib yashagan. Ham endi har vaqtda beriladigan turgan so'rov bilan o'zimizga da beramiz, bizga da beradilar. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam vaqtida dag'an bek ko'p so'raylar edi. Ya Allohning rasuli, biz nechun deb jannatga kiramiz? Endi amallar bilan jannatga kiramiz degan so'rovni bek yuz beradilar edi. Ham Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam har bir sanada javob berdi. Әйе, бу хәдисләр бик күп, шулай бит. Бик күп, әйе, шуңа берничәсе белән туктап китәсем килә һәм менә шул мөһим мәсьәләгә бер вакытны бер бедуин килде һәм сорады Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи Я Аллаһның Расуле, әгәр дә мин диде үземә тапшырылган биш вакыт намазны укысам, Рамазан аенда ураза тотсам, Кушылганнарын үтәсәм, тыелганнарыннан тыелсам, тыелсам һәм аларга бер нәрсә дә эшләм, эшлә, кушмасам, җәннәткә керәмме, диде. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтте, керәсең, әйе, керәсең, диде. Чөнки намаз турында әйтелде, ураза турында әйтелде. Шул ук Аллаһ Тәгалә нәрсәләр кушкан булса, шуларны үтәсәң, һәм Аллаһ Тәгалә нәрсәләрне тыйган булса, нәрсәләрне хәрам дип әйткән, шуларны хәрам, хәләлне хәләл, хәрамны хәрам дип танысам, һәм шуларны эшләсәм, җәннәткә керәмме, шул җитәме диде. Аларга башка нәрсәләр дә өстәмәсә. Өстәмә намазлар да, өстәмә уразалар һәм башкаларны һәм башкаларны. Шушы җитәме дигәч, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтә, җитә диде. Җитә, чөнки менә бу Алла кушканнарын эшләсәң, тыйганнарыннан тыелсын дигән бөтенесе дә керә. Бөтенесе дә керә. Әмма инде бар шундый гамәлләр, җәмәгать, бар шундый гамәлләр, кайсылар турында Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм безләргә ирештерде. Һәм шушындый бер мөбарәк хәдисен сезләргә исегезгә төшерәсем килә. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм бер вакытны үзенең сахабәләреннән сорады, Абу Хурайра радиаллаһу анһудан җиткерелгән хәдис. Сезнең диде бүген кайсыгыз уразага керде? Әбу Бәкр Сиддик мин диде. Бүтән әйтүче кеше булмады. Һәм инде шуннан соң Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм янәдән сорады, сезнең кайсыгыз бүген җиназада катнашты? Шулай ук Әбу Бәкр Сиддиктан башка кеше әйтүче булмады. Әбу Бәкр Сиддик әйтте, мин диде. Һәм инде шуннан соң Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм янадан янәдән сорады, сезнең кайсыгыз бүген бер мискинне ашатты? Мохтаҗны ашатты. Шулай ук Әбу Бәкр Сиддик әйтте, мин, диде. Һәм инде дүртенче сорауын бирде Пәйгамбәр саллаллаһу нәрсә дип? Сезнең диде бүген кайсыгыз диде бер хастаның, бер чирле кешенең хәлен белде. Шулай ук Әбу Бәкр Сиддик әйтте, мин диде. Башка кешедән ишетелмәде. Һәм инде шуннан соң Пәйгамбәр саллаллаһу әйтте, Кем, диде, боларның барсын да эшләде, һичшиксез җәннәткә керәчәк. Шулай бит. Анда әйткәне Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм сирәк шулай, әмма бар хәдисләр шулай. Менә бу очракларда, менә шушы дүрт эшне эшләгән кешеләр диде, һичшиксез җәннәткә керә. Менә җәмәгать безгә күрсәтелгән юл. Болар бит бөтенесе дә безгә көнлектә ошый торган, очрый торган әйберләр. Уразага без әлхәмдүлилләһ сезнең белән керәбез, шулай бит. Нәфил уразалар турында сүз бара бит. Без шәмбедә керәбез, атна кичтә керәбез, ай башларында да керәбез. Башка шундый билгеле көннәрне керәбез. Ураза тотучылар бик күп. Әлхәмдүлилләһ. Әмма бит Әбу Бәкр Сиддик радиаллаһу анһу бу эшләрне бөтенесен бер көн эшләде. Менә хикмәте кайда, шулай бит. Әйе, безнең тормышыбызда даим булып тора торган җеназалар, безнең кардәшләребез китә, якыннарыбыз китә, кешеләребез китә. Катнашабыз менә бу җеназаларда. Вакыт чыгара алабызмы? Вакытыбыз булып та кайбер вакытта бара, бармыйбыз, бара алмыйбыз. Шулай мескен кешене ашату турында да әйтте, шулай бит. Игътибарыбыз җитәме, юкмы? Сахабәләрнеке җитте. Хаста кешеләр, чирләп ятучы кешеләр күпме? Әле кайчан гына пандемиядән чыктык, шулай күпме кешеләр чирләде. Йөрергә дә вроде кирәк түгел, әмма без төрлечә хәлне белә алабыз. Менә болар бик хәерле гамәлләр. Шуңа күрә дә аның турында да Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтте, алар һичшиксез җәннәткә керәчәкләр диде. Андый кешеләр. Һәм аерым-аерым туктап алыйк. Ураза турында беләбез җәмәгать, шулай бит. Чөнки ураза турында Аллаһ Субхана Тәгалә дә әйтә, сезнең ди барча кылган гамәлләрегез үзләрегез өчен. Әмма ураза минем өчен. Һәм аның өчен түләүне дә үзем бирәм ди Аллаһ Тәгалә әйтә. Намазың да үзең өчен, зәкәтең дә үзең өчен, хаҗың да үзең өчен, садакаларың да үзең өчен, башка гамәлләрең дә үзең өчен. Әмма ураза минем өчен ди Аллаһ Тәгалә. Ачык итеп безгә әйтә. Уразаны минем өчен тотач, һәм моңа бәяне үзем бирәм ди. Һәм инде беләбез хисапсыз биргәнен дә, шулай бит. Әйе, бар безнең э, хәдисләрдә таяна әйтәләр, хисаптап әйтелгән. Э, әмма анда хисапсыз биргән. Һәм икенче бер хәдисендә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтә, кем диде Аллаһ Тәгалә юлында бер көн ураза тотты, Аллаһ Субхана Тәгалә ул кешенең йөзен, йөзен, битен тәмуг утыннан 70 еллык юл озынлыгында ерак кыла. 70 еллык, 7 көндә түгел, 7 елда түгел, 7 айда түгел, 70 еллык бер кеше гомере озынлыгы юл озынлыгында. Яки бер кешенең 70 ел буе бер туктаусыз барган юл озынлыгы. Уйлап карагыз әле, күпме чыгачак ул? 70 ел буе бара да бара, бара да бара. Менә шушы ераклыкта ди, тәмуг утыннан ерак бар. Менә ураза. Башка хәдисләр дә бар. Һәм инде җеназа турында. Җеназа, беренчедән, без үтәргә тиешле хак, мөселманның хакы. Өстебездә торган фарыз. Һәм инде бу турыда Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтте, кем дә кем диде, бер кешенең күмгән вакытта җеназа намазына җеназа намазына тикле катнашты. Җеназа намазын укыганнан китеп барды. Әй килде, җеназа намазын укыганнан соң китте, ул кешегә бер кират диде. Кем диде? Шушы кешене күмгәнче катнашты. Аңа ике кират диде. Аннан соң инде аннан сахабәләр сорады, Я Аллаһның рәсүле, нәрсә ул киратлар дигәч, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтте, ул ике олуг тау кебек әҗер савап диде. Ике олуг тау. Тау кадәр җәмәгать. Әҗер савап. Уйлап карагыз әле. Шушы сүзләрне ишеткәннән соң ничек итеп җеназага бармаска? Сәбәп тапмыйча. Без дә бер көнне китәчәкбез. Безнең дә җеназада күбрәк кешенең катнашуы кирәк. Күпме күбрәк кеше катнашса, дөньядан киткән кешегә шул кадәр әҗер күбрәк булачак. Күрәсез, шулай бит. Менә Мәккә, Мәдинәләргә баргач, ничә мең кеше укый, миллионлаган кешеләр укыйлар. Менә әҗер кайда, менә савап кайда. Без дә сезнең белән хаҗда булганда ул намазларда катнаштык. Шуңа күрә күпме күбрәк булса, шул кадәр әҗер булачак. Ике хәдис килә, берсендә 40, берсендә 90 кеше дип әйтелгән. Әгәр дә шушы Аллаһка иман китергән 90 кеше басып җеназа намазын укысалар, алар соңыннан нәрсә сорасалар, Аллаһ Тәгалә шул мәеткә шуны бирер. Һәм инде мескеннәрне ашату турында яки мохтаҗларны ашату турында да инде Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләмнең шундый бер хәдисе бар. Алар турында әйтә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм, җәннәттә ди шушындый бүлмәләр бар. Шундый бүлмәләр бар, аларның тыштан караганда эчендә булган бөтен әйбер күренеп тора. Бөтен булган әйбер дигән сүз ул бөтен булган матурлык. Ул шулкадәр матур булыр. Тыштан караганда эчтәге бөтен хозурлык күренер. Эчтән караганда тышта, тышта булган бөтен хозурлык күренер. Бөтен нигъмәт анда булган әйбер күренер. Һәм кешеләр күреп әйтерләр. Даже хәтта җәннәттә булган кешеләр дә бу кемнәр икән? Һәм Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләмнән сорадылар. Бу бүлмәләр кемнәр өчен соң? Я Аллаһның Расуле дип. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтте, ул шулар өчен диде, кемнәр диде хәерле сүз сөйләделәр. Буш сүз сөйләмәделәр. Хәерле сүз сөйләделәр. Шулар өчен. Аларның әйткән сүзләре дә, сөйләгән сүзләре дә яки дөнья өчен хәерле булды, файдалы булды, яки ахирәт өчен, яки дөнья һәм ахирәт өчен. Менә сүз шундый була. Менә шундый сүз сөйләүчеләр өчен диде. Һәм инде даим ихластан ураза тотучылар өчен. Даим ураза тотучылар өчен. Һәм инде тагын кемнәрне, кемнәр диде? Мескеннәрне, җәтимнәрне ашаттылар. Шулар өчен диде. Һәм инде тагын кемнәр диде? Кемнәр диде? Кешеләр йоклаган вакытта төнлә торып өстәмә намазлар укучылар, намазлар укучылар өчен шушы бүлмәләр, диде. Шулай итеп, хәзер инде хаста кешенең хәле белү турында да искә төшереп үтик, иншаллаһ. Бу турыда Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи бер хәдисен исегезгә төшерәсем килә. Кем диде, хаста кешенең хәлен барып иртән белде, иртән белде. 70 мең фәрештә, 70 мең фәрештә көне буена кичкә кадәр аның өчен фатиха, хәер догалы. 70 мең фәрештә. Бер кешенең иртән барып хәлен белгән 70 мең фәрештә сиңа кичкә тикле догада булачаклар. Җиде түгел, 70 тә түгел, 70 мең фәрештә җәмәгать. Ә инде кем диде кич белән белде хәлен. Шушы ук 70 мең фәрештә төне буе иртәнгә тикле хәер дога фатихада булырлар синең өчен. Болар берсе дә әз түгел, шулай бит җәмәгать. Карагыз, күпме әҗер, күпме ни. Менә бу хадисне ишеткәндә, ишеткәндә, әле Әбу Бәкр Сиддик аның кылган шушы гамәлләре өчен нәрсә булачагын белми иде. Белми иде. Шулай кылды, шулай кирәк. Ул өстендә булган хакны үтәде. Аллаһ каршында булган хакны һәм кешеләр каршында булган хакны да үтәде. Ә без сезнең белән җәмәгать боларны беләбез. Әлбәттә, бу сөйләгән дүрт әйберне бер көн эчендә туры китерү авыр. Шулай бит. Әмма эшләп буламы? Шуны хотя бы берсен көненә эшләп карарга кирәк. Булдыра алсак. Берсендә булса да катнашырга кирәк. Берсен булса да эшләргә кирәк. Алар өчен нәрсә икәнен әйттек, шулай бит. Шуңа күрә инде яңадан да әйтәм, чөнки бу безнең өстебездә торган мөселманлык бурычыбыз. Шулай бөтенесе дә өчесе. Мескенне ашатуда, хастаның яки чирләгән кешенең хәлен белүдә өстебездә тора мөселманлык бурычыбыз. Һәм инде чирләгән кешенең хәлен белү, мескеннең хәлен белү һәм җиназада катнашу. Җиназада катнашу. Инде шушы менә гамәлләрне башкарып яшәргә Аллаһ Субхана Тәгалә насыйп итсен, җәмәгать. Болар бер караганда берсе дә авыр түгел. Уразаны без аны тотабыз, шулай бит. Җиназада без катнаша алабыз, аны бер авырлыгы да юк. Әллә нәрсә кирәк түгел. Катнашырга кирәк. Җеназаны күтәреп бара һәрбер адамына, адамына әҗер. Һәрбер кешендә әҗер. Кешенең хәлен белү, аның хәленә керү. Мескенне ашату, болар бөтенесе дә мәгълүм әйберләр. Мөмкинлегебез бар икән, боларны эшләргә кирәк, чөнки хисап көнендә болар бөтенесе дә кирәк булачак. Беркайчан да күпсенергә ярамый. Әй, кайбер чакта сорыйсың, минем күп инде, минем гөнаһ кылганым юк дип әйтүче кешеләр дә бар, әстәгъфирулла. Ул кешеләр инде алар кем үзенең гөнаһы юк дип әйтте, ул инде иң гөнаһлы кеше була. Бар андый кешеләр. Сорыйсың, намаз укыганың бармы соң? Юк. Ураза тотканың бар? Юк. Минем кешеләр белән мин тату яшим, мин кешеләр белән нәрсә дә эшләмим. Шулай итәм, болай итәм. Гөнаһны кылабыз. Әмма Инде менә шушындый әҗерләр әгәр дә Аллаһ Субхана Тәгалә безләргә вәгъдә иткән икән, иншаллаһ аларны эшләп, инде иншаллаһ Аллаһның рәхмәтенә ирешү Аллаһ Тәгалә насыйп итсен һәрберебезгә, дус кардәшләрем. Инде бүген әйтеп үттеләр, шулай безнең Илдар хәзрәт әйтеп үтте. Нәрсәләр булачак, менә монда җаңа килгән кешеләр бар. Әзрәк кабатлыйм. Без инде менә айларны куеп киләбез, шулай мәчетнең инде бинасына. Дүрт гөмбәзгә куйдык. Әлхәмдүлилләһ. Менә хәзер ике кеше манарага куячакбыз. Менә анда әзерләп бетерәләр. Шуңа күрә менә хәзер җомга беткәннән соң, җомгадан чыкканнан соң җыелышып чыгып, тәкбирләр әйтеп, шушы айларны күтәрсәк, хәерле булыр, җәмәгать. Шулай бит, бу безнең өчен зур нигъмәт, зур шатлык. Ай, шәһәребезнең нәкъ уртасында инде бүген, әгәр дә икене күтәрәбез, алтау була. Иртәгә, Аллаһ насыйп итсә, иртәгә сәгать 11-дә шулай ук менә төп гөмбәзгә, олы гөмбәзгә олы айны куябыз, иншаллаһ. Анысы җиденчесе була. Тагын икәү кала. Ике манара. Алар ике олуг манара әле күтәрелмәгән. Алар инде Аллаһ насыйп итсә, бәлкем киләсе елга яки тагын икенче елга дип әйтик инде, Аллаһ насыйп итсә, аларны да куярбыз. По-русски скажу. Сегодня уже повторили, что вот после намаза, иншаллах, мы вместе с вами выйдем и установим, иншаллах, 2 полумесяца на 2 малых минарета. Вот после намаза сразу, Аллах присад. А вот завтра уж также приглашаю, вот в 11 часов мы уже с участием мэра, там, общественности, иншаллах, мы с вами будем участвовать. Уже на большой купол, иншаллах, мы тоже установим полумесяц. Это для нас очень большой праздник, для города, для махалле, для всех мусульман, иншаллах. Вот седьмой полумесяц будет, если завтра установим. Остается еще 2 на 2 больших минарета. Аллах насыпется, иншаллах. Помощью Аллаха, помощью наших спонсоров, меценантов. Иншаллах, мы, Аллах Версает, мечеть закончим. Иншаллах. У нас есть уже большая уверенность. Мы сами с вами настроены. Я благодарю вот, прихожан мечети. Очень много, очень большой вклад вносят тоже вот, на строительство мечети. Своими пожертвованиями, садака. Пусть Аллах примет всех. И одарит вас всех домом раю. Иншаллах, с раем. Это обещание Всевышнего. Аллах свое обещание сдержит, иншаллах. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم إنه هو الغفور الرحيم الجواد الكريم السميع الدعاء. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم على جميع الأنبياء والمرسلين على ملائكتك المقربين على أهل طاعتك أجمعين من أهل السماوات والأرضين اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك أرحم الراحمين آمين وأقيموا الصلاة.